Қаршы алыңыз, ойынның алып барушысы Руслан Харисов. Исәннәрмесез, хәерле кич, қадірлі тамашашылар, қадірлі телевизор қараушылар. Хәлләрегез ничек? Ниһаят, ярым финал уеннары да килеп җитте. Икенче уен, шулай ук 5 команда 2 бәйге. Ярым финал булса да, бу уен һәрбер команда өчен финалга тиң. Әйдәгез командалар белән танышып үтик. Икенче уенда катнашалар. Мәдәният хезмәткәрләренең профсоюз җыелма командасы Профкемит. Түбән Камадан әллә кемнәр командасы. Тукай районы җыелма командасы. Сорман районыннан Сорман командасы. Һәм Крешиннәр. Кем безнең уенны бәяли? Әлбәттә, хөрмәтле жюри әгъзалары, әйдәгез алар белән танышып үтик. Кем бүген жюрида? Искитмәле, әһәмиятле, үзенчәлекле, күз явын алырлык һәм бу текстның уйлап табучысы Әбри Хәбриев. Татарны кайда да таный һәм үз янына чакыра. Мин Чаллыдан буларак якташымны жюрига утырттым. Татар эстрадасының Эд Ширыны Илгиз Шейхразиев. Рәсәйнең һәм Татарстанның халык артисты профессор Венера Ахатовна Ганиева. Ойвас әйдә шаяртта жюри буларак шул кадәр еш утыра, хәтта уен биткәннән соң ул иң соңгы булып, утларны сүндереп, ишекләрне бикләп, шушында гына йокларга ята. Тәртип радиосы баш продюсеры Ойвас Садыров. Бүтін дөнья татар яшьләре форумы рәисе Линария Муслимова. Жюри әзер, зал әзер, командалар әзер, башларга да мөмкин. Әмма дә ләкин гадәттәгечә сүзләрне әйтергә кирәк. Командалар, без булдырабыз. Әйдә шаяр Татар лигасының оештыручылары беренчедән. Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы. Рәхмәт, әлбәттә, әйдәгез алкышлы без һәрбер оештыручыны. Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы. Яңа гасыр телерадио компаниясы. Хәзер инде уенны башлап җибәрсәк тә була. Беренче булып чыгыш ясый мәдәният хезмәткәрләренең профсоюз җыелма командасы Профкемит. Минем янымда Профкемит командасы. Исәнмесез? Исәнмесез. Карагыз, сез уенны ачасыз. Тулкынланасызмы? Без дулкынланабыз. Юк, димәк. Ярый, кемгә рәхмәтегезне әйтәсез? Рәхмәтебезне без мәдәният хезмәткәрләренең профсоюз комитетына, аеруча аның җитәкчесе Альбина Фарид кызы Сабитовга белдерәбез. Уңышлар сезгә! Рәхмәт! Все, әйдәгез сәхнәгә, әйдәгез. Сәлам шаяр, Кәрим тишек килдек, Татарстан гизеп көттеңме? Әйдә тик утырмыйк бүген. Май-ай, ярым финал җитте, май-ай, эштән качып килдек, май-ай, сәлам бирәбез сезгә. Киттек бергә! Сәлам!
Сәлем дуслар, нихаят, уйында келіп жетті. Вау, Айгел, сен шундай өзгергенсің, мотор айғансың. Илмира біле енеше басып тұрасыз, сізді айырып та болмай. Тынышлан. Нихаят дуслар, жиылдық, әйдәгіз, başlıq. Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Білгеніңізше, тойдан соң фотоларны бик ұзақ күтірге тур келе. Көз алдына кетіріңіз, нихаят фотолар әзір, яшьләр инде айырылышкан. Фотолар әзір. Sizden 5000. Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Balaların zamança tərbiyelərə ұмытылған әти-әниләргә bağışlana. Әни, онда оранда малайлар ойнай. Шығып кірсем бола ма? Син нәрсе? Сенің бит хәзер сольфеджио, аннары син робототехника, аннары ментальная арифметика. Ертеге? Иртәгә авиамоделирование, аэробика, шахмат, көрәш. Әни, бассейн қошан? Шимбә. Менә шунда батып та үләрмен инде. Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Күз алдына китерегез, бір егет ялгыш әнисенең шампуне белән чәчен юган. Бәлки гүлләргә су сибергә микән? Мин инде сиптем. Абый, син чәченне нәрсә белән юасың? Қатық? Şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece. Төнлә урыс гаиләсендә. Нет, ну сколько можно? Ярослав, иди разберись. Я не пойду. Как это ты не пойдешь? Я больше туда не пойду. Сейчас начнется. О, күрше килды, утыр айда, чак-чак ашисыңмы? Кстати, будешь чак-чак? Так убери. Да будь ты мужиком, Ярослав. Ладно. О, күрше кірді! Ну вот, так-то лучше. Спокойной ночи, дорогой. Спокойной ночи. Дорогая, у нас через неделю никах. Что? Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Җәмәгать транспортында булган хәл. Улым, нишлисең? Гафу итегез. Ярар, балалар шаярта инде ул. Улым, Малай кыздын исеме ничек? Айвас. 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 Тагын бер тапкыр типсән. Тагын бер тапкыр тип. Син бу җөмләнең ахырын ишетәсең килми бугай. Тагын бер тапкыр типсән. Киләсе тукталышта чыгып очасың. Аңладыңмы? Улым, әзерлән, киләсе тукталышта чыгабыз. Менә бу аякка тип. Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece ağlamak istiyorum. Яңа Шишмә районы, Тубылгы тау авылы. Күктә ай, өстәлдә гөл, көндәлегенә яза Айгөл. Сәлам көндәлек. Күптән язган юк иде. Яңа рецептлар да юк. Бүген пышыны бәрдереп үтердем. Бүтән пробежкага бармыйм.
Лейсен үшіншіні тапты. Ул пісіне стерилизоваттырға инде, яйсемен өзгәртірге. Ришат Хватуллинға барған едім бит әлі. Үйде юқ еді. Кеше секс болды. Усал деп әйтмәгіз аны, ул тормышта бүтән. Күршеләр ярата аны, тәрбияләгән. Тизден уйын. Әминем бит әйдә шаяртта ярым финалдан да үткәнем юк. Ширек финалда Шакур белән дуэт җырларга сөйләшкән идек. Бу уенда не жюридән дә качкан. Телефоны недоступен. Тухватуллин белән бергә качып яталардыр. Әбри татар телемдәге хаталарга тиртирип кеше алдында оятка калдырмасын иде. Уенга карата ихтияжымны чуалтмасын. Башка әллә нинди җилбәзәк уйлар керә. Дөрес әйттемме? Әгәр дә быел да финалга үтмәсәм, монастырьга китәм. Киләсе сезонда Крәшеннәр командасында уйнаячакмын. Allah saklasın конечно. Çiçeğe kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp. Сезнең каршыгызда Татарстанның төрле төбәкләреннән җыелган Проф Камит командасы һәм Сарманнан Илмира чыгыш ясады. Алкышлар, Проф Камит! Илгизгә шәхсән бик ошады ахырдагы музыкасы, әлбәттә. Жюри әгъзаларына карыйбыз. Елмая Әбри, Венера апа елмая, Илгиз елмая, Линария елмая. Елмая Ойвас! Искиткеч ярым финаллар бу. Карале, Ойвас елмая да елмая. Әйдә Ойвас. Аңлат. Дөресен әйткәндә сире бар, име? Синнән 7 метр ераклыкта гына менә Алмаз Нурлы утырганда, әйме, хәтта теге эчке сиземләүне сүндереп куярга кирәк. Чөнки бөтен командаларга нинди реакция кирәк, бөтенсен чыгарып утыра, сөйләшеп та утыра. Шулар арада сүгеп та ала үзләрен, шуларда мактап та ала. Шуңа күрә Алмазга зур рәхмәт. Миңа ярдәм бергән өчен. Гомумән алганда шуннан да командаларның әзерләнгәне күренеп тора. Ләкин уен ул менә көтмәгәндә үзгәреп куярга мөмкин, шундый гадәте бар. Шуңа күрә монда әле сезгә теге күңелегезне тынычландырырга дигән сүз түгел, киресенчә менә шушы алган драйвны ычкындырмагыз. Рәхмәт, Ойвас. Булды бугай, булды. Рәхмәт, Проф Камит. Зур рәхмәт, әйдәгез сәхнә артына китәбез. Уеныбызны дәвам итәбез. Сәхнәдә Түбән Камадан әллә кемнәр командасы. Каршы алыгыз. Минем янымда иң шибәр Түбән Камадан әллә кемнәр командасы. Сәлам кызлар. Сәлам! Карагыз әле кызлар, сез киләсе уенда күбрәк идегез бугай. Әйе, үткән уйда без 7 булдык, ләкин 5 генә калдык. Әйе, экранга сыймагач ябыгырга туры килде инде. 100 килограмм сабул. Бик кызык булды. Рәхмәтләрегезне кемгә әйтәсез? Без рәхмәтебезне Компьюсервис НК оешмасына һәм инде 13-ші гимназияның администрациясына. Бізден де зур рәхмәт, әлбәттә, әйдәгез кызлар, уңышлар. Түбән Кама, алға! Сәлам Казан! Ниһаят, әллә кемнәр ярым финалда. Кызлар, без бит Казанда. Казан у бит татарларның баш каласы. Монда бит хәттәки сәхнә дә татар. Бәтәш! Кызлар, без шуңа алмасак. Ту-ту-ту. Бәтәш! Кызым, миссия күпме шылтырата, мә трубканы ал. Диана апа, безгә нишләргә? Без шундый көчле команда бар белән катнашабыз.
Кызлар, сіз білесізме? Хатын кызлар ир-атлардан көпке күчлерәк. Менә карагыз. Кім ир-атларга 23 февральга носки бүләк итә? Хатын-кыз. Кім аларны юа? Хатын-кыз. Кім телефонда башта вибрация куя, аннары секунд сайын карый? Хатын-кыз. Кім караокеда гомер үтә, нигә үтә җырлый? Исригәти. Кім аны түзә? Хатын-кыз. Димәк, кім бүген җиңергә тиеш? Исригәти. Улья, син тилеме? Мин телец түгел, мин близнецы. Ярар, кызлар, мин беләм ничек сезгә булышырга. Мәгес, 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 мәгес. Әни, монда бит бисмилла. Ул сезгә бердән бер буш атырган әйбер. Уф, куен мин шуны имансыз кызны үстердем. Кызлар, магазиннар ябылды бит. Ей, безнең татарлар аннан да чыгу юлын тапты. Менә безнең беренче кибет. Син сый. Айгүл апа, гафу итегез, сез сыймыйсыз. Кызлар, обе да ябылды бит. Инструментларны хәзер каян алабыз? Сын обыйдан. Ярар, бу Европа кибетләре ябылса да ярый, жәл түгел, барыбер кыйбат иде, зараза. Әле кемнәр командасы? Без башлыйбыз. Без кызлар гимназиясында укыйбыз. Һәм Сабантуйда бездә кызлар шоуды. Эх, Олия, ниһаять Сабантуй бәйрәмнәрдә килеп җитте. Быел кая катнашабыз? Әйдә башта күз астыңда капчыклар ярышына барабыз. Эй, анда бит төнге сменадан кайткан Зияна апа тагын җиңәчәк. Әйдә инде катнашып карыйбыз, анда бит патчи бирәләр. Ярар, каралы патчи дигәннән маскаларга бәяләрне күрдеңме соң син? Кызлар, маскалар дигәннән, мин катыктан акча эзләү ярышында катнаштым. Әйе, син битеңә шундый маска гына ярдәм итсә инде. Кызлар, моны кая апаралар? Кызлар, көрәшкә язылыгыз, менә топ приз. Шәп! Дуслар, күп командалар җирәзләрен үзләренә кунакка чакыралар. Тик без беләбез, сез безгә килмисез. Шуңа күрә шәһәребезне без үзебез алып килдек. Олине, нигә беркем дә тормады? Чөнки Наварманың Түбән Каманың гимны икәнен аңламады. Ярар, кызлар, китеп торыгыз, монда кызыл зона. Дуслар, сезнең каршыгызда Түбән Каманың макеты. Ул чынлык барлыкта да бик ошалган, мин хәзер аның территориясе турында түгел, ясалган материалы турында әйтәм. Менә инде әйдәгез карап китик. Монда безнең өйләр тора, а монда заводлар. Заводлар шәһәргә бик күп әйбер бирә. Акча, ягулык, пычрак һава, шаллыга. Дуслар, монда инде безнең рус зираты урнашкан, аның янында печенье заводы иде. Печенье заводы шортлады, хәзер бөтен зират печеньеда. Менә хәзер белеп тә булмый, кемгә киләләр, кемгә юк. Менә инде карап китик, безнең монда колледж, андагы укучылар заводка эшкә керә. Бу безнең институт. Менә андагы укучылар, алар шулай ук заводта эшләячәк инде. Һәм инде шәһәрнең достопримечательности бердән-бер пет колледж. Анда чыккан укытучылар шәһәрдәге барлык колледждагы укучыларны заводта эшләргә өйрәтәләр инде. Күргәнегезчә, безнең шәһәрдә күңелләшү җире юк. Шуңа бәлки әйдә шаярт, безнең кечкенә генә шәһәргә берәр ям өстәр иде. Дуслар,
Біз бүгін нешік кенә шығыш ясасақ та, нәрсә генә күрсәтсәк тә, біз Түбән Каманың қызлар командасы. Һәм біз білеміз, біздің артта бүтін шәһәр. Таныйм. Мин Чаллыдан бит. Түбән Каманы сразу таныйм. Түбән Кама, алкышлар кызларга, әллә кемнәр командасын. Елмая, әйдәгез, сразу смайларга күчәбез. Елмая, Моңсу Айваз утыра. Барысы да Елмая, Айваз тагын башлады моңсуланырга. Нәрсә булды? Биполярочка. Түбән Каманың теге пышыранган хавасы миңа килеп җитте ниһаять. Юк, дөресен әйткәндә, хәзер инде мин менә бераз гына шушы уенга кертәсем килде объективлык, аның алдагысы да объектив иде. Сүз дә юк, ләкин менә бу уенда инде мин беренче этаптан объективлык кертергә булдым һәм менә минем тоймлау буенча беренче команданың уеныннан соң әлбәттә кызлар үзегез дә сизәсез, үзегез дә сәхнәдә аларны карап торгансыздыр инде, ләкин менә шуннан да җитеп бетмәгән идер. Шуңа күрә гафу итегез, әмма ләкин бу минем куясы килгән билге һәм мин аны куйдым. Ярый, Түбән Камага килмә. Тагын бармы? Юк, шаяртам инде, әлбәттә, без шаяртышабыз. Рәхмәт, зал, рәхмәт, жюри әгъзалары, рәхмәт, кызлар! Түбән Кама кызлары әллә кемнәр исем топканнар уйлап чыгаргандар име? Әллә кемнәр. Ну ярый, Түбән Камада мин. Түбәтәй компаниясы тиз туклану рестораннарының заманча фастфуд форматында беренче хәләл шелтәре. Һәр вакыт өйдәгечә җылы һәм тәмле ризык белән каршы алалар. Рәхмәт сезгә, Түбәтәй. Киләсе булып чыгыш ясый Тукай районы җыелма командасы. Каршы алабыз. Минем янымда Тукай җыелма командасы. Исәнмесез? Сәлам! Карагыз әле, күреп торам, командагызда үзгәрешләр бар. Кая Артур? Менә Артур. Артур? Синме бу? Да. Нәрсә булды сиңа? Көрәшкә әзерләнәм. Ну, хатын кызлар арасында Артур иң көчлесе булачак инде, әлбәттә. Ярый, рәхмәтләрегезне кемгә әйтәсез? Рәхмәтләребезне шуннан бөтен Тукай районына бирәбез. Рәхмәт Тукай районы. Рәхмәт Тукай районы. Рәхмәт Тукай җыелма командасы. Әйдәгез, уңышлар сезгә. Алга! Сезгә сезон башланганда әйткән идем. Киемнәрегезне, шалбарларны матур итеп, стильный итеп ушывать итсәгез, шундый матур, шундый эффектный буларсыз дип, сүзне тыңламагансыз. Тыңлады, каршы алыгыз сыйфатлы Тукай җыелма командасы. Тукай районы җыелма командасы. Fashion by Айваз Садыров. Дуслар, күрәм, сезнең каршыгызда сорау бар, әйме? Ә нинди үзгәреш күрде бу команда? Кыска кунышлы носкилар. Әйдә, Артур, башла. Кая Артур? Ник ишетмәдегез мени? Нәрсәне? Артурны бит утырттылар. Ничек? Ихтибар экранга. Әннекәем. Кәрт бурышы изге ул. Артурсыз нәрсә эшлибез хәзер? Нәрсә, Артур КВН көндегеме әллә? Син кем? Мин? Хәзер аңлатам. Мин бүген килдем монда сезнең белән КВН уйнарга, Тукай районы якларга, әйдә шарта катнашырга. Кем син? Милена! Матур егетләр арасында мин чын татар кызы, монда без яшибез Тукай районда, шуңа күрә без әйдә шаярта. Шәп Артур! Әйе! Егетләр, кызлар, дәрт бар, моң бар, ләкин ниндидер патриотик хис җитмәй. Борчылмагыз, хәзер барсы да була. Нәрсә бу? Зарипов.
Зиннур. Дұрысы нешек? Бұл мем сәмәй маршруты. Жүрекке, ашқазанна, һәм бауырға. Нәрсе Тукайлар, сіз әзір ме? Кеттік! Жүрегімнің есігін тағып тұрмын аш-аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас-бас. Достар, көбігіз біле, қазір ұнықлар ауылға электр самокат білен қайта. Көз алдына кетірігіз, әби электр самокат білен қызықсына. Ай, Құдайым, қайсы түшіне басайым мұна? Өлем қая! Жүрегімнің есігін тағып тұрмын аш-аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас-бас. Кибітте болған қал. Қаралы, біз бір түрлі ризық аралғабыз. Сен әлі мені сыбан студент ма? Yok, minetke ошарға oldum. Жүрегімнің есігін Хас, қоя барасың, броун! Хас деймін жиға! Хас! есігін тағып тұрмын аш-аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас-бас. Қотышқыш қал, қатын қызға 30 еш тұлды. Өтті ғымыр, өтті еллар, яшілігімні ұзаттым. Матурам не келойсың? Демелі мен арузил. Білесің ме, шәштерім ағарып өтті. Соң сені бет кешкіне шақта Касим сот қорқытты. Иске түшірмәлі. Мен бет қазір үйде отларını сөндіріп ери башладым. Мына шунда бәрілдің де енді сен. Болан бәліші ярата башладым. Бір шылма, шиға шыйуаны. Ең мұхимі, WhatsApp'тан туғанларыма хайырлы ирта картинкалары жібере башладым. Манса артығырақ. Һәм хайырлы киш. Комбы. 30 еш. Бітті баш. Ненде 30? Сен бит әлі 25 күні еш. Әзірленем. Жүрегімнің есігін тағып тұрмын аш-аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас-бас. Төгілмесін моншақ боп, көздеріңнен жас-жас. Сағат ертеңгі 4 балықта. Емсіз болуы қиындар. Әйтмәді. Жүрегімнің есігін тағып тұрмын аш-аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас-бас. Ауылда көршілер арасында әр вақыт ярыш бара. Көз алдығызға кетергіз бақшада. Нешіганда Ферид? Көршілер бәрін отырта башламады ма? Тишина, бір кімде көрінмей. Но көңілім Әмин Газов бар бұл еліні бірінші шығарлар. Николай деп айтасың, Ферид? Аларның Ларгос жиді орынлы прицеп білен. Бар біздікілеріні қарап кейл әзірлер мекен? Яғар, Ферид. Разведка хабар ете. Көршілерде ұн күрек, жиді шилек, ұнаты бар перчатка. Әлі сөздерді үйрі, көрші орандан трактор шақыралар. Қабақаты, молодец күйеу. Рахмет, жезіне. Нәрсе? Рузиле, шықтылар! Ура! Әй қойкен, күту бара. Ферид, біздің кіші соны да әз. Әлі бұйыл трактор біле отыртырбыз ма? Нәрсе дейдің? Ненді трактор? Біздің ата-бабаларыбыз өз құллары білен отыртқанlar. Күрек! Соқма, Ферид! Біздің барысы да әзір ме? Әзір, Ферид! Нияз! Ниязға тиме, Ферид! Аңа бет әлі 2 күн еш! Бәрәңге шында еш деген әйбір yok. Су болса да ташып тұрыр. Ферид! Жүрегімнің есігін тағып тұрмын аш-аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас-бас.
Әшін дұрысына келгенде, әйдә шаярт біздің йөрәкләрдә. Біз сені яратабыз. Biz birge bәхетле, үзегез күрәсез. Biz әйдә шаяртта, siz bizni беләсез. Тугайымыз алда, güldürüp шаярта. Әйдәгез бергәләп, атлыйбыз финалга. Үзебез сайлаган язмышны, güldürüp шаяртып үтәрбез. Бу залны һәр вакыт мәңгегә бәхетле итәрбез. Бу залны һәр вакыт мәңгегә бәхетле итәрбез. Тукай җыелма командасы, рәхмәт, дуслар. Алар барысын да әйтте, Тукайлар алга менә язылган. Тукайлар чемпион алга. Менә шундый плакат мин күрәм. Ә хәзер күрәсе килә смайларны. Елмая Илгиз, елмая Линария, Венера апа елмая, елмая Әбри. Елмая Ойвас. Барысы да елмаялар, Ойвас сөйләшә әле. Әйдә, Ойвас. Дөресен генә әйткәндә, менә соңгы куелган номерга кадәр минем инде кулымның бер пишма, дөресрәге, менә бу елмаймый торган смайлның бер пишма тотып утыра идем инде мин, әйе, моңсу смайлны. Һәм менә соңгы куелган драматик, героик номер сезне чыгарды, тартып чыгарды, батып барышы батратлыктан. Һәм менә шушындый юнәлештә алга таба дәвам итсәгез була дисәң. Бу сезнең үзенә керер фишкагыз булсын. Миңа ошады. Рәхмәт жюри әгъзалары, рәхмәт Тукайлылар, Тукай җыелма командасы. Тагын бер мәгълүмат. Әйдә шаяртның бүтән чыгарылышларын беренче YouTube каналында табып карый аласыз. Соңрак инде әлбәттә башта ТНВ-дә чыга, аннары YouTube-ка кертәбез. Ә хәзер дәвам итәләр. Сарман районыннан Сарман командасы. Каршы алыгыз! Минем янымда Сарман районынан Сарман командасы. Сәлам, егетләр. Сәлам. Карагыз әле, сезне ширек финалда жюри әгъзалары Дабор белән ярым финалга алдылар. Бу сорау буенча сезнең комплексларыгыз юктыр бит? Юк, комплекслар юк. Менә Сарманда безне ничек подбирать иттеләр, имә КВН-га җибәрләр. Һаман шулай йөрибез. Ярый, рәхмәтләрегезне кемгә әйтәсез? Район башлыгы Хуснуллин Фәрит Мөнәвировичка рәхмәт әйтәсебез килә. Бездән дә аңа зур рәхмәт, әйдәгез егетләр, уңышлар! Рәхмәт! Arriba! Сезнең каршыгызда Сарман төркеме. Кайсыгызның Сарманда булганы бар? Безнең. Бездән башка. Әбрей, Сарманда булганыгыз бармы? Юк. Аллага шөкер дигез. Йоу, Илфат, ишәпсең без Сарман. Чөнки biz әйдә шаяртның яңа геройлары. Егетләр, җирфәдәтегез инде эффект өчен кирәк. Без байлардан алабыз, хәерчеләргә бирәбез. То есть үзебездә калдырабыз инде. Шулай итеп без бүтән командаларның фишкаларын алды. Түбән Кама чибәрлек. Минкул. Калорий. Колоритындыр. Әйе, колорит. Тукай! Костюмын! Крешінне! Так, егетлер. Кемнедер шукындырасы була? Сені шукындырабыз. Нишләп мин? Синең финалга үтәсең килмимени? Воистину килә. Шулай булгач, без финалга үтәчәкбез. Хөрмәтле дуслар, наконец-то Сарман ярым финалда. Һәм инде миндә буш кул белән килмәдем. Егетләр, менә бу сезгә палас.
Ой, рәхмәт, рәхмәт. Нәрсә рәхмәт, қағырсыз да кире бүлмәгә алып қойырсыз. Сарманда нинди мажорик ул? Зур небоскреб үстергән, а? Прям 2 этажлы. Мәктәп бит ул. Инвестицияймы? Инкассация? Конфигурация? Һәм инквизиция? Не сөйлисез сіз? Мен җыелышта булган кеше. Анда обычно белмәгән, кеше белмәгән сүзне әйтсәң, акча бирәләр. Шуның белән Зөфәрәш! Мунча суны, мише әйтмәйін яшьләргә. Киттек әйдә, көтем. Үзегез күрәсез, эш көтә. Яшьләр, мин сездә булдыра аласыз. Шуның өчен Михалыч, сал өстенә, сал! Күрүгез буенча, председатель кыздыра иде, бездә кыздырыйк, Сарман башлыйбыз! Хәзер хейтерларга каршы көрәш бара. Әйдәгез карап китик, авыл участковые хейтер белән көрәшә. Нәрсә Саҗид апа? Лектеңме? Участковый алкаш дип син әйттеңме әле? Әйткән инде мин улым. Менә 3 ел сиңа шул хейт өчен 3 ел. Нәрсә Саҗид апа? Участковый бурдыйсыңмы? Шаярттым бит мин. Син инде әле крәшеннәр командасы шаяртырга. Тагы 3 ел сиңа, тагы 3 ел. Нәрсә Саҗид апа? Шулай итеп председатель хатын кызлар белән йөри дисеңме? Аны мин әйтмәдем бит. Син әйт, кем әйтте? Улым, тукта инде олы кешедән ул хәтле мыскыл итмә инде. Ул хәтле көлмә инде. Бысы инде митинг. Утыртам бөтенегезне, утырта. Every Russian woman needs to know you're strong enough, you're gonna break the wall. Every Russian woman needs to know you're strong enough, you're gonna break the wall. Ну, Зөфәрәш, әйттем бит мин сиңа истия дип, әйттем. Әйдәгез карап китик, Сабан туйда тәкә өчен көрәш бара. Бүген безнең Сабан туйда менә шушы тәкә өчен. Көрәш барачак безнең 7 тапкыр батыр булган Батыров. Аның көндәше Бәйрамов. Бу Бәйрамов безнең авылдагы бердән-бер вегетарианец әйе. Бәйрамов. Бәйрамов! Бәйрамов! Менә азактан нәрсә? Егетләр! Егетләр! Сарманга Путин килә дип. Сарманга Путин килә дип әйткәннәр. Нишләп микән белмисезме? Сың чираттагы Олимпиада Сарманда үтәчәкми? Әйтәм бирле. Акча килә дә. Зарплатаны күтәрделәр дип торам битме? Жюрига сүз әйтәсе килә. Теге уенда мин сезне Сарманга кунакка чакырган идем. Ләкин берегез дә килмәде. Ярар. Сарманны навигаторда тапмагансыздыр дип ышанып калабыз инде. Тәмамлыйбыз. Сезнең каршыгызда Сармен төркеме иде. Без ярым финалга көрәшер өчен килдек. Каршы алыгыз, Сарман көрәшчеләре. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сарман! Алкышлыйбыз, Сарманнар. Йылмая Әбри, Йылмая Илгиз, Йылмая Линария, Венера апа йылмая, моңсулана. Ойвас, оңлат, бәлки оңлатырсың, әйдә?
Yok, башта сіз мен аңлатыңыз әлі, не үшін мұңсуланғанда аңлатырға керек, елмайғанда аңлатырға керек ме? Ну, чөнки Не үшін? Мында бір қарағанда бәлки оларға да аңлата башларға вақыт тұрында, не үшін бүтін командаға олар команда елмай тұрған смайл көтеріп отыралар? Аңлат әйді. Әбірінің мұңсу смайлын алып қойсаңыз да бола. Реквизит боларақ. Сиңа болсын. Все, брат, рахмет. Рахмет, деп айтты бір классигіміз. Әйде. Егітлер, білесіз ме, шындай түшінше бар, яшіллік деген әйбі. Міне, сіз хәтерләсәгіз, шу ойынға сізді алдық бейді, біз еме дабор білен. Әйе. Аванс білен алған едік. Міне, шындай тенденция бар, не үшіндір аванс білен алған командалар, бәлки оларға аванс білен кіртірге керек медір деген фикір ясай башлады мәлім. Чүнки, міне, әгер де олар әлекмей қалған екен, демек, енді онда шик болған. Һәм демек, әлі бұл команда әзір түгел, алға шығып ойнарға. Бұл білесіз ме, бұл сізге генә бәйләвер түгел, бұл табиғат законы. Шуңа күрә шушы табиғат законына буйсынып, бәлки шыннан да тағы да көчлерәк, тағы да ныграк булыр өчен бу бер сабак та булыр. Шуңа күрә миңа үпкәләмәгез, рәнҗемәгез. Нәкъ тә шул рәвештә инде бик күп командалар зур уңышларга иреште заманында. Сарманга бер кайтырбыз. Бик зур рәхмәт. Ярый, рәхмәт. Рәхмәт жюри әгъзаларына, рәхмәт. Сарман. Сәхнә артына озатабыз. Дәвам итәбез. Сәламләү бәйгесен тәмамлыйлар. Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәкне тәкъдим итүче Крәшеннәр командасы. Каршы алыгыз. Минем янымда Крәшеннәр. Сәлам, Крәшеннәр. Арулармысыз? Карагыз әле, Лия белән нәрсә булды? Ул бит Аватар фильмының фанаты. Актуаль юмор, егетләр, актуаль юмор. Ярый, рәхмәтләрегезне кемгә әйтәсез? Рәхмәтләребезне Акбарс холдинг ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры, Татарстан Крәшеннәренең иҗтимагый оешмасы идарә җитәкчесе Егоров Иван Михайловичка, Яков Емельянов исемендәге культура үзәге директоры, безнең яраткан Беловоз Людмила Даниловнага һәм инде әлбәттә безне яратып караган тамашачыларга. Алар бик күп. Шуңа күрә әйдәгез. Алга! Китәк! Все, сәхнәгә, давайте сәхнәгә. Кайттык без ялларга, авылыбызга, шашлык кыздырырга, балык тотырга. Әби килеп чыкты, тоттырды көрәк. Улым бакчаларны казырга кирәк. Әби! Гафуи! Ләкин безгә китәргә кирәк! Кая! Әйдә шаят! Әйдә шаят, без башлыйбыз! Сәлам! Сезнең каршыгызда Крәшеннәр җыелма КВН командасы. Ну, Крәшеннәр, 10-нчы уен аңлатам бит инде. Грозный, Иван Грозный, диләр шунсы күңелсез. Ниһаят, ярым финал, иң шәп тамашачы, иң шәп жюри. Карагыз әле, дуслар, бүген бит жюрида яңа кеше, Илгиз Шайхразиев. Менә хәзер нәрсә уйлап утыра икән ул, а? Егетләр, мин беләм. Килдем мин бүген, әйдә шаяртка, Рамил чакырды жюрида утырырга. Монда татар яшьләре бик шәп шаярталар диде. Карап утырам. Монда! Димки һәм Вадимки татарча шаярталар. Әйдә, где зыржа пластинки? Лия, җитте. Стоп. Дима, каралым, менә хәзер бит инде май айлары, бакча басу эшләре. Син авылыңа кайтып, бәрәңгеләр, суганнар утырттыңмы соң? Бәрәңгеләрне утырттым, суганнарны инде алдым. Минем бит авылда теплица. Суганнар алынды, әйбәтләп юылды. Хәзер миңа кирәк әбиләр шулыгы. Дуслар, шәп яңалык. Бу уенда без Лехага сүз бирергә булдык. Шундакмы? Леха, сүз бирәбез, финалга үтсәк, сиңа сүзләр точно булачак. Егетләр, күңелем булгана.
Борчылам. Неге инде ярым финал, мөһим уен. Финалга чыгарга керек. Ничек инде борчылмыйсың монда? Юк, аның өчен түгел. Акшымыр чәчкәсен, килә минем миснисем, ашыйсым килә быдай, балага уздым бугай. Киттем, иренне сөйдерәм. Ну, мондый шәп яңалыклардан соң башларга кирәктер инде. Җыелды һәм киттек! Киттек! Каясың инде безнең отбивка? Ну, Илнат, күп маңлатырга була. Ярым финал, мөһим уен җыел инде иде. Гафу, мин культ командасы белән сөйләшеп торам, ничек атказанган артисты исемен алып була икән дип. Ник, син аны әбригә мөрәҗәгать итидең? Бәлкем Венера хатымына кадәр. Әбригә, аның да исеме бергәләп уйларсыз. Так, Илнат, әйдә, хәзер менә безнең каршыбызга бас, мөһим уен ату тагын онытылырсың. Егетләр, торып торыгыз, бер сорадым, икенче тапкыр сорыйм. Сез кайдан әле? Курыкма, Илнат, без башкала егетләре түгел, без авыл егетләре. Әйе, все, Илнат, әйдә, җыелды һәм кит. Тор, стоп. Син эшләпәң соң әле. Мине? Син монда эшләпәдән. Уф, пеләш дип торам. Илнат, мөһим уен җыелды һәм китте! Ак сириннәрне күрдем, сине мәхәббәткә төрдем, сирин чәчкәләр аша, сиңа тәкыяләр үрдем. Салават Фатхетдинов студент вакытында экзамен алдыннан. Альфред, нәрсә, шпаргалык ясадыңмы? Юк, ясамадым. Вал жүләр, әби ясадым. Син нәрсә моның белән тотыласың бит? Тотылсам, минем запасной вариант бар, белә. Белә. Ого, караң инде калын конверт, монда күп акча инде. Диде яхшы, бу минем кассеталар. Салават, тагын бер елга калдыралар бит инде безнеңне. Ох, блин. Әтигә әйткәнем, соңгы курс дип, тагы бер укыйсы була бугай. Салават, соңгы курс. Ак сириннәрне күрдем, сине мәхәббәткә төрдем, сирин чәчкәләр аша, сиңа тәкыяләр үрдем. Ак Хакул шабалар, торып тор. Һәрбер гаиләдә әти кеше кастаправ булала. Кая улым, киләлә монда, мин сиңа хәзер Мәскәүне күрсәтәм, ая. Әти, кайрасың. Әйдә, менә исеңдә калдыр, урамда малайлар бәйләнсәләр, менә мондай прием ясарга кирәк. Җибәр, әти. Әйдә улым, хәзер син кастаправ. Ә нишләргә кирәк? Тарт бармактан. Ну, Илнат, Астивка. Биргә? Отбивка. Аңладым, каясың. Ак сириннәрне күрдем, сине мәхәббәткә төрдем, сирин чәчкәләр аша, сиңа тәкыяләр үрдем. Күз алдына китерегез. Күз алдына китерегез, кешеләр яңгыр сырап шаманга килгәннәр. О, бөек шаман! Әйе, ул мин иң бөек шаман. Безгә сине үзе Илгиз Шайхразиев тәкъдим итте. Әйе шул, мин аңа костюмнар тегәм. Шаман, карале, без синнән яңгыр сырарга дип килгән идек. Яңгыр буламы бүген, юкмы? Була, яшыны инде бар. Кайда? Мин Ленар Яшин. Менә син нинди икән? Ленар Яшин! Синең турында бит әйдә шаяртта да бик күп сөйлиләр. Кара! Күз алдына китерегез, Ленар Яшин. Ленар Яшин.
Ленар Яшинны шақырды. Мен сиңа нәрсе? Ленар Яшин, что ли? Нәрсе деп сөйлейлер анда? Ей, мақтилар! Қаралы Ленар, нешлеп сен қазір татар эстрадасында бик көрінмей башладың ол? Менің бит ижатымны татар эстрадасында аңламыйлар. Шуңа күрә мин хәзер аларга жырлыйм. Бүтән булмыйм гашык, юк, бүтән булмыйм гашык. Воу! Рәхмәт сиңа тамашачы! Ах, сириннәрне күрдем, сине мәхәббәткә төрдем. Сирин чәчкәләр аша, сиңа тәкәяләр үрдем. Ну, Илнат, рахмәт, поддержал сен безне. Ну, поддержал. Моның өчен миңа берәр гонорар буламы соң? Нинди гонорар? Без бит крашеннәр. Безнең ни родина, ни флага, ни район безнең. Дима, ярай. Ни район безнең, ни администрация. Сен борчылма, достар шағына әйтә былай сөйләшәбез, алайса мин финалга килә алмыйм. Сезгә монда отбивка куярып тора алмаячакмын, чөнки минем Уфада концерт, шуңа күрә гафу. Килештек? Хәзер кем торачак инде безнең отбивкада? Мин тора алам. Ну, Ладно, ярар. Все, күчерәм концертларны, мин булам. Булмады инде. Достар, сезнең өчен Илнат Фархулли! Һәм Ленар Яшин! Бик зур рәхмәт! Егетләр, кызлар, без сезнең белән шын дуслар бит инде. Хөрмәтле жүрәк зәләре. Без сезнең белән 2нче сезон әйдә шаяртта уйныйбыз. Бармы безнең хакыбыз сезне үзебезнең дусларыбыз дип атарга? Бер дустым бар матур итеп җырлый торган, бер дустым барга дилбәя бирә торган, бер дустым бар татарларны тота торган, бер дустым бар эшкә дә кулы уңган. Эй, Венера апа, сез яртылаш көрәшен бит күңлебез тарта. Эй, безнең кеше, әйбәт смайлы куйыгышы сез шуның өчен. Рәхмәт, дуслар! Крәшеннәр, алкышлыйбыз. Күтәрегез плакатны. Карагыз, нинди матур плакат ясаганнар. Хәзер монда карыйбыз барыбыз да. Монда алга карыйбыз, чөнки монда смайлар күтәрәләр. Елмаялар. Синең елмая торган смайл калдым. Әбри урлады. Минем өчен әбри күтәрә. Дөрес күтәрәме? Әлбәттә, син дә шулай уйлыйсың. Берничә сүз барлык. Әйдәгез, нәтиҗә ясын барлык жюри әгъзалары да елмая. Айваз сөйли. Беренчедән зур рәхмәт легенданы сәхнәгә чыгарганыгыз өчен. Татар КВН-ның легендасы. Әлбәттә, без аны озак көттек. Үзе дә рәхмәт укый, Аллага шөкер, аның да телеэфирлары барлыкка килде. Дөресен әйткәндә, чыннан да, монда хәтта уен башланган шук, афишада сезнең исемнәрне күреп, без инде команданың исемен күрүгә аңладык, тойдык, сиземләдек ниндирәк уен булачагын. Һәм әлеге сиземләүебез нәкъ шаманныкыча дөрес булды. Шуңа күрә монда әйтер сүз юк. Егетләр, сез елдан-ел үсәсез. Менә бер яктан аның бит зур авырлыгы да бар, бер тапкыр яхшы, уңышлы уен күрсәткәннән соң, бик авыр, тагы да үзеңне уздырып, тагы да көчлерәк, тагы да кешене көлдерә торган юмор тудыру. Мин аның нәрсә икәнлеген аңлыйм. Шуңа күрә менә моның өчен һәрбер чыгыш саен сез үзегезне үзегез үсәсез, үзегезне үзегез җиңәсез. Менә шуның өчен респект һәм хөрмәт сезгә. Әбри, сәхнә артындагы командалар ишетәдерме, юктырмы, анысын белмим, ләкин әлеге командаларга
үрнәк итеп куя алам сезне. Һәм зур хәрефләр белән менә бу әзерлек, менә бу төгәллек, менә бу шаяру дип сезнең турыда анкетага үземнең исемнән шушы сүзләрне язып калдыра алам. Бер генә зур кимчелегегез бар. Отбивкагыз. Тормоз ул. Шул гына. Битте. Алыштырыгыз әле шуны. Ул төшеп китте хәзер моннан чыга. Көт. Венера апа. Менә бик килешәм, камиллекнең чиге юк бит. Сез бер уеннан икенче уенга үзегезнең үсешегезне гел күрсәтә барасыз. Һәм бүген дә менә уенның беренче минутыннан алып сез менә бер пауза булмады. Сез барыбызны да менә бөтен залны кулда тоттыгыз. Шул кадәр эмоциональ, креатив, шул кадәрле талантлы икәнегезне сез һәр вакытта даими гел дәлилләп барасыз. Молодцы. Ленария. Әйдә. Кайсыдыр команданың фишкасын дәвам итеп, воистину әфәрит булдыгыз. Илгиз. Миңа барысы да ошады, миңа ошады сезнең шуткаларыгызның ниндидер бер озынрак булулары ошады. Мин шуны әйтәсем килә, алар ничектер бер шутканы әйттегез дә оныттыгыз да түгел, ул шутка сезнең озын һәм шул шутка эчендә дә тагын шаярырга сез өлгерә идегез. Шутка дигән сүз өчен көлдерәр бугай миннән, әйме? Юк, алар булай гына көләләр. Шаярту булса да алайса ярар. Миңа бик нык ошады, миңа сезнең темп ошады, сез минем сезнең артыгыздан барасым килде, сезне куып тотасым килде. Ничектер менә кайбер чакта кешеләр анекдот сөйләгәндә дә хоп тизрәк сөйләйин дип әйтәсе килә, сезнең артыгыннан үземнең барасым килде. Все, шукындыралар моны. Рәхмәт Илгиз, барысы да әйтте бугай. Рәхмәт керәшеннәр. Молодцы. Без күчәбез икенче бәйгегә, ул да булса импровизация дип атала. Аның өчен командаларны сәхнәгә чакырам. Каршы алыгыз, барлык командалар сәхнәдә. Икенче бәйге ничегрәк үтәчәк безнең? Ул импровизация дип атала. Анда һәрбер жюри әгъзасы сәхнәгә менеп, ниндидер ситуацияга керә. Аңа реквизит бирәләр, аның сүзләре булачак. Һәм шул ситуацияга кирип, һәрбер команда кызыклы комментарий, кызыклы җавап бирергә тиеш. Кызык булырга тиеш. Вот иң мөһиме шул. Беренче ситуация өчен Әбри Хәбриев чакырыла сәхнәгә. Синең ролең шундый. Син тренер, чыгарыгыз реквизитны. Олимпика кирәк тә түгел иде. Юк, син гопник түгел, син тренер. Хәтта аермасын сизәсеңме? Хәтта төрле тренерлар бар, онсы да бар. Сүзләрең шундый. Кем шулай уйный инде? Интонацияны үзең сайлайрымы? Кем шулай уйный инде? Әйтеп кара иде. Кем шулай уйный инде? Идеально, идеально. Сарман башлый. Кем шулай уйный инде? Тренер, шахмат уйнарга килдем бит. Крәшеннәр. Кем шулай уйный инде? Әбрит спектакль бара. Рәхмәт, крәшеннәр, проф Кәмит. Кем шулай уйный инде? А вы син точно баян укытучысымы? Юк, гитара. Рәхмәт, Тукай. Кем шулай уйный инде? Кызык булса крәшеннәр. Түбән Кама. Кем шулай уйный инде? Абый, мин монда юшы гына бит. Рәхмәт, Сарман. Кем шулай уйный инде? Сорманнар, исправимся, абый, исправимся. Булдыма? Чо, давай. Чабар! Рәхмәт, рәхмәт. Үзеңнекен салма. Әйдәгез алкышлыйбыз Әбри Хәбриев. Шып.
Шын, шәп, актер. Шишіндірділер. Шишіндірділер. Шулай енді ол. Сәхнә шишіндіре. Девам етебіз сәхнәге шоқырам Линарияны. Линария, сен қотын қыз боларақ сеңа рольда. Шунда сен өз-өзіңні ойнайсың, қотын қыз, Линария. Реквизитны алып шығаз Зихар үшін. Міне шунда реквизит, банка. Варенье білем бұғай, білмеймін, қорамадым. Шия вареньесі болсын ие. Қайнатма. Сенің сөздерің шундай. Банканы ошырға ердәм итмәссіз ме? Все, болды. Ғадәттә мен өзім һәр вақыт ярдәм итәм банка ашырға. Әйдәгіз. Бүгін сіз меңа банка ашырға ярдәм итмәссезме? Ауызда шабызмы не? Сорман. Банка ашырға ярдәм итмәссезме? Аполлон бұғай бұл. Фәрәж, закуска таптық. Түбән кама, қызлары. Банка ашырға ярдәм итмәссің? Әйдә, түбән камаға қайтабыз да, үзе шартлый. Банка ашырға ярдәм итмәссезме? Юк. Банка ашырға ярдәм итмәссезме? Ну, татарларда кеш, ашабыз. Рәхмәт. Тоғын бармы жауаплар? Банка ашырға ярдәм итмәссің? Вадим. Вадим, банканы ашабызмы? Ну, сейчас разбережусь. Айда, ашып бер, айда. Кем, давай, давай. Шушу. Не напрягайся. Ошмадылар менімше. Ошалмадылар. Рәхмәт, Линария. Рәхмәт командаларға. Рәхмәт банкаға. Так, давам етебіз сәхнәге Венера Хатовна Ганиева. Сізні шоқырабыз. Қаршалығыз. Микрофонны ұнытмағыз, микрофонны, е. Все, меңа бер. Рахмет. Всегда мечтал это сделать. Так, Венера апа. Сіз іште. Өз ішігізде сіз Венера апа Ганиева. Әлбәтті. Сөзләрігіз шундай. Менә бу нотаны юғарырақ алығыз. Менә бу нотаны югарырак алыгыз әле. Венера Хатовна, куда уже выше? Менә бу нотаны югарырак алыгыз әле. Мощны бара bu егетлер, мощны баралар. Барысы да тағын жауап. Бар жауап Сорманнан. Ну давай. Югарырак ал әле бу нотаны. Венера апа, танымадыңыз мені, бірінші курстан сіз қудыңыз бейт. Проф кемейді. Туқта. Мен башта күрсәтейін. Так. Любви, как пташки крылья. Неужели теге банканы аштыңыз?
Ну-ка бұны атына юғарырақ алыңыз әлі. Теге шыққан Нижикамскийді. Sempre leoni giorni sole один. Конкуренция. Точно. Да. Сен кім әлі деймі ма? Вадим. Да. Ага. Мына бұны отыны юғарырақ ал әлі. Bir rahat da bir de şpargal kız tamam düşeriyor ve siz jırlatası. Ғұмыр бойы шпаргалқа қарап жырлады, енді бұл салауат вообще. Рахмет. Сарман. Двухэтажный вокал был, ходят. Ладно. Так. Cuando me voy soleta per la via, la gente sosta y mira. Ну-ка, бұны отыны юғарырақ алыңыз әлі. Туқайға қорай юғарағырақ болды бұғайынды. Жетмесе өзімде мінем. Yok. Аның 3 этажлы Сорманда үйлерде yok. Бек ұзаққа сузылды. Әйе, сузылды. Туқтатырға. Рәхмәт, Венера апа. Әфәрин. Әбриден де овыздырдығыз. Шынап еткенде, бик те шәп ролығызны ойнадығыз. Үз-үзігізні ойнадығыз. Шынап еткенде. Девам етебіз. Илгиз Шайхразиев. Әйді Илгиз, шығалы сәхнеге. Бірінші топқыр КВН-да жюрида. Бірінші топқыр сәхнеге сразу шығасың. Сенің жырың болды, ну? Комбо. Микрофонны ұнытмасаң, вообще прям шәп болыр еді. Әйді микрофонны ол. Қаршы олыңыз Илгиз Шайхразиев. Йоу. Так, Илгиз. Башта реквизитны алып шығық, аңлашылмайшақ. Әйе, міне, шундай реквизит. Бұл металлоискатель. Татаршасын білмейм. Металл ізлеуші жайланма болсын. Металлоискатель болсын, ерімі? Металлоискатель сенде хам сенің сүзің шундай. Қоямында алтын. Все, кеттік. Қоямында алтын. Брат, мында юғары ноталар ғана түшті. Дима, қоямында алтын. Сенің алтының езіңе шыққан. Қоямында алтын. Василий Шайхразиев та? Матурым, қоямында алтын. Илгиз абый, яңа альбомға тан ақша жетмейміне. Қоямында алтын. Илгиз, әйдеп бәрәңгілі қозы башлығында. Ғафетігіз, қоямында алтын. Қойда разрешение алтын ізлерге? Сорман полициясы мұнда да қара ері. Кіші құрқытып. Все, таймам, рахмет Илгиз, олып кетме. Рахмет сеңа. Реквизитні қазір олалар. Так, ну, сыр түгіл, бір гіне жүрек засәлі сахнаға шықмады, ол да болса, Ойваз Садыров! Мен өзімнің реквизит білем мүмкін болса. Әйді. Ну, бұлай бұлғаш, әйді, сеңа шундай фразы болсын. Ғофу етігіз меңа ұқшамады. Постоянный сөзлерім. Да. В принципе, өз-өзіңнен ойнайсың, әйді. Ғафу етігіз меңа ұқшамады. Халал тойлар шундай енді ол, брат. Ғафу етігіз
миңа ошамады. Ну, тәртиптер бит. Тәртип. Дима гафу ит. Миңа ошамады. Бір айтты беді, жүрідер шуды бір қойва ұлдырға тиеш. Зур түбәншелек белән гафу үтенәм. Әмма миңа ошамады. Ну, ярар. Әйдә йокларга ятабыз. Юк, гадәттә. Без бит баштан әйтә торган стул, ахырда әйтә торган сүз дип сөйләштек. Гафу ит, миңа ошамады. Син дә минем хатым булма инде. Рәхмәт Ойвас, рәхмәт командаларга. Смайл ул синеке реквизит. Мыннан түгел, сәхнәдән түгел, син үзең белән алып килдең аны. Моның белән икенче бәйге тәмам, импровизация тәмам. Әйдәгез тагын бер мәртәбә. Тагын бер тапкыр алкышлыйбыз жюри әгъзаларын. Шундый шәп иттереп чыгыш ясадылар актерлык ягыннан, интонация ягыннан. Ну, вообще, афәрин, молодцы. Әйдәгез нәтиҗә ясыйк. Командаларны сулдан уң якка атыйм. Сез инде әлбәттә смайлар куясыз. Нинди смайл куясыгыз килә. Беренче булып профкомит. Импровизация өчен әлбәттә профкомит. Профкомит. Барлык жюри әгъзалары да елмаялар. 5 елмая торган смайл. Түбән Кама әллә кемнәр командасы, кызлар командасы. Аларга нинди смайлар куясыз? Әбре, син бүген елмаясың да елмаясың. Бит инде традиция. Бузма ул традицияны. Айвас моңсу, Венера апа елмая, 4 елмая торган смайл, 1 моңсу смайл. Дәвам итәбез Тукайлар, Тукай җыелма командасы. Елмая Әбри, елмая Ленария, Илгиз, елмая Айвас, елмая Венера апа. Демәк, шулай ук максималь балл. Дәвам итәбез Сорман. Импровизация, Сорман. 1 моңсу смайл, 4 елмая торган смайл. Ул моңсу смайлның хуҗасын әйтеп тә тормыйм. Һәм ахырда безнең Крашенер, импровизация, елмая торган смайл. Кызганычка каршы мин беренче бәйгедән соң күтәрелгән, күрсәтелгән смайлларны истә тотмыйм. 3 команда. Мин дә шулай уйлагандым, чын әйткәндә. 3 команда әлегә, менә нәкъ бу мизгелдә 3 командада максималь баллар. 10 балл, 10 елмая торган смайл. Ул да булса, барыбыз да беләбез, беренчедән профкомит. Тукай җыелма командасы. Һәм Крашенер. Шулай иттереп безнең мен атыгында директор күрсәтеп, что нормально ди. Әйт ди. Шулай иттереп безнең беренче ярымфиналдан 2 команда чыкты, икенче ярымфиналдан, димәк, 3 команда чыга. Әйдәгез аларны алкышлыйбыз, котлыйбыз командаларны. Айвас. Мөмкинме? Мөмкин. Безнең уенның тәртибе буенча, 2 команда чыгарга тиеш диделәр. Һәрбер уеннан, әйме? Һәм безнең шушындый ситуация килеп чыкты. Әлеге бәйгедә, әлеге уенда безнең 3 команда килеп чыкты, әйме? Хәлбуки безнең беренче уенда алар 2 иде. Гадел хөкем чыгарык дисәгез, без монда мин үз исемнән генә әйтмим хәзер. Мин монда бәлки тамашачылар исеменнән әйтәмдер. Беренче уеннан да финалга алайса 3 команда чыгарга тиеш. Шул рәвешле гаделлек өчен әйтәм инде мин моны, әйме? Шул рәвешле. Кемне чыгарабыз? Беләсезме? Беренче уенда бәя белергә бик авыр иде. Мин ни өчен менә үземнең билгедә дип әйтик инде, мин күрдем һәм ахыр чиктә минем билгедән тора икәнлеген аңладым. Командалар 3 чыгачакмы яки 2-ме?
Ләкин менә оештыручылар 2 дигәч мин хәтта үземнең принципларыма каршы килеп бер команданы чыгармыйча калган идем. Бераз гына беләсезме, менә алар шуның кадәр тигез бардылар, шуның кадәр уен буенча тигез нәтиҗәләр күрсәттеләр һәм миңа калса алар үзләре үк әгәр дә менә кайтып киткәннәрдерме, юктырмы, алар үзләре үк ничектер шушы гаделсезлекне минем тарафтан сизгәннәрдер. Мин шушы гаделсезлекне кайтарасым килә һәм төзәтәсем һәм рәхмәт төзәткәнгә Әбри. Һәм менә без жюри белән дә шушындый бер фикер сөйләшеп алган идек. Челный бройлерны мөмкин булса без көтәсебез, күрәсебез килә финалда. Барыгыз да риза дип уйлыйм да. Демәк, нәрсә эшлисең? 3 команда беренче уеннан, 3 команда икенче уеннан. Демәк, финалда 6 команда булачак. Ух, мощ була финал, дуслар. Шәп финал булачак. Финал булгач, финал булсын инде улаймы? Рәхәтләндереп, 6 команданың да шәп уенын күрергә һәм инде әлеге 6 командага яхшы күренешләр белән тамашачыны сөендерергә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, Әбри. Моның белән безнең икенче ярым финалыбыз тәмам. Килгәнегез өчен, караганыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Әйдә, шаяртны карагыз.